Хәерле көн, Дөнья студиясе тапшыруларын караучы хөрмәтле милләттәшләребез. Бүген безнең Дөнья студиясында кунак бар. Ул Ирак шетелдән килгән, Америкадан килгән милләттәшебез Фәрух абый Гыззатуллин. Әйдәгез, Фәрух абыйның үзе белән танышыйк. Фәрух абый, менә иң беренче үзегезнең язмыш белән таныштырып китегез әле. Шундый матур итеп татарча сөйләшә торган безнең шундый шәхсебез кайларда туды икән? Әйдәгез, шуннан башлап сөйләшәбез. Әтием Казандан. Әнием Николайский Амурдан. Revolution вакытында алар Кытайга качканнар. Асы Кытайда үйләнгәннәр бергә, асы Япониягә киттеләр. Япониядә 33 ел тордылар. Бөтен минем кардәшләрем бетеле без Япониядә тубыдык. Әтием анда башка татарлар бар иде. Әтием башы иде, аларның башлары иде. Мәсҗид куйдылар. Зур мәсҗид Япониядә Кобедә. Татар мәктәбе дә ачтылар. Мин беренче 5 елны Татар мәктәбендә укыдым. Иске арабча татар хәрефләре белән. Шуннан соң. Әйдә һаман татарча сөйләштек. Фәрух абый, менә шактый еллар узган инде әйбәт. Татар мәктәбендә укыганда да, әтиеләрнең вафат булганда да, туган телегез сакланып калган. Ничек саклап калдыгыз? Онытылмый. Ул инде күңелдән килә. Әни сүте белән кергән. Шулай, дөрес. Шуңа күрә ул... Беренче тел миңа татарча иде. Икенче тел японча. Өченче тел төркчә булды. Иң соңгы американ. Японча беләсезме? Беләм, беләм. Төркчә беләсез? Төркчә беләм. Инглишчә беләсез? Әйе. Сез бик бай кеше. Телләрегез нинди күп тел белү, ул тиге тел белгән саен байлык бит инде. Бик бәхетле чыктык. Менә Фәрух абый, хәзер сез Япониядә туган, үскән, күпмедер вакыт шунда яшәгән, ничек күчтегез Америкага? Без Япониядә тора идек. Бөтен татарларның язулы паспортлары юк иде. Чөнки Русиядан качканнар бит, паспортлары юк. Кая да бара алмыйлар. 51 елында Корея сугышы вакытында бик төрк аскерләре килде. Алар яралангач хастанәгә йибәрделәр. Минем әнием башка татар хатыннар аларны бик яхшы карадылар. Безнең өйдә бик зур иде Япониядә. Бөтен генераллар, субайлар килгәндә Япониядә бездә торалар иде. Ничә бүлмәле өйдә Фәрух абый? 17 бүлмә. 17 бүлмәле өй. Төрек әскерләренең башы Тахсин Язычы иде. Әтием белән бик яхшы иптәш булдылар. Анасы ул әйтте әтиемә, сез Төркиядәге төрекләрдән бигрәк тә төрк дип әйтте. Төркиягә кайткач, сезгә бөтенегезгә Төрек ватандашлыгы бирәбез. Шул кайтты, эч айсында әлчи ебәрделәр. Асы бөтен бизгә төрк паспорты бирделәр. Шул ул 52-нче елда алдык. Шулай булгач 54-тә әтием әйтә инде Төркиягә барабыз ди. Шул 54-тә Төркиягә бардык. Мондагы бөтен Япониядагы бөтен әйберне калдырып Төркиягә күчтегез. Бөтен татарлар күчте. Бөтен татарлар күчте. Бергә. Истанбулга бардык. Кайсы берләр Анкарага бардылар. Төркиягә барган татарлар, Япониядан барган, Япониядан, Кытайдан барган татарларның яртысы Сан-Францискога киттеләр. Без дә бер вакытта 63 елында. 10 ел Төркиядә яшәгәннән соң 6 ел. 6 ел. 54-нче елда күчтегез? 54 декабрьдә Япониягә чыктык. Шул Америкага 63 елында бардык. 7 ел. Шуннан бирле сез Америкада яшисез. Әйе, инде 54-55 ел була. Фәрух абый, менә 6 туганым бар дидегез, исемләре ничек туганнарыгызның? Иң зуры абыебыз Ферит. Аннан соң апам Найлә, аннан соң Сәйенбикә, аннан соң Динә, аннан соң мин, асы кардәшем Фируз. Барыгыз исән саулармы? Абием бер 10 ел әвәл вафат итте Америкада. Урнашмакта. Башкалары бетез. Менә әтиәнеләрегез кая күмелгән? Америкада, Сан-Францискода. Күмелгәннәр инде. Менә сез бүгенге көндә кайсы Американың кайсы штатында яшисез? Лос-Анджелеста, Калифорния. Калифорнияда. Мин Лос-Анджелеста, минем эшем анда, шуны әйтәм. Фәрух абый, менә әниләр белән, әтиләр белән сез туган телдә аралаштыгыз инде. Һәр вакыт. Милли ризыклар пешәдер идеме әйдә? Ни? Милли ризык. Татарча. Безнең өйдә ашыйбыз. Әнием, хатыным американец. Аларга татарлаштарын бисесе өйрәтте.
Пәрәмәт тәшрибез әйлә, пирашки дәш, пирашки рус була, пельмен эшлибез, вак бәлеш эшлибез, пылаулар эшлибез. Барсында пешерәсез? Без, атырынларыбыз, балаларыбыз бетесе, бик яраталар татарашларын. Фәрүг абый, менә сез әйбит, сезне тыңлаганда, менә рәхәтләнеп, сукланып тыңлап утырам мин. Мин инде сезнең белән беренче генә очрашуым түгел, мин һәр вакытта да сезне үрнәк итеп күрсәтәм. Менә туган тел, әти-әнидән бирелгән тел, гомер буе сезне зата килгән. Дөрес. Ялгышмасам, хәзер оныкларыгызга да шул телне өйрәтергә телисез. Менә татар җырларын тыңлыйсызмы? Һаман өйрәнәм. Өйрәнәм. Автомобильдә CD-ларны куеп, һаман татарча уйнатам. Менә татар теле сезнең өчен кирәк булдымы? Менә нәрсә өчен кирәк булды икән миңа бу тел дип уйлаган вакытлар булдымы? Әйтәм сезгә, 20 ел әвәленә кадәр уйлыйдым, нигә мигә Аллаһ Тәгалә татарча белгән? Бер ердә тотып булмый, кем дә сөйләми, өйдә генә әти-әни белән. Аның елендә немецне өйрәнсәм яхшырак булыр иде, француз да яхшырак. Әмма хәзер Казан ачылды бит, хәзер бик шатланам татарлык өчен. Казанга ничәнче тапкыр килүегез? Бу өченче мәртәбә. Ошыма Казан сезгә? Бик ярата. Менә быел Рамазан вакытында туры килдегез әле, бит кызыгызны да алып килгәнсез. Аңлашадымы Казан? Бик яратты. Минем 4 балам бар. Меген, уртанчы кызым, һаман татарлыкны бик яратты. Сырыйды миндән кичкедә вакытта. Аларга сүз бирдем, әйттем, сине беркен Казанга алып барам. Китерле. Бик канагат, кызым бик матур, күз тимәсен. Теге хәзер бит инде Аллаһка шөкер социаль челтәрләр бар, аралашабыз, күрешәбез. Туганнарыгыз белән дә табыштыгыз бит әле Фәрүг абый. Әйе, шулай. Сезнең аркада. Әйе, менә шулай. Мәтбугатның кеше зур инде аның газетта чыккан материаллар ша табышып, туганнарыгызны барлыйсыз хәзер Аллаһка шөкер. Хәзер туганнар бар. Татарстанда, Башкортстанда. Менә бит Аллаһка шөкер. Шулай, Аллаһка мәң шөкер. Фәрүг абый, менә безне карап утырышы, татарларыбызга, милләттәшләребезгә нәрсә дип әйтергә теләйсез? Татарлыктан гурур тойсыннар. Чөнки Татарстан бик яхшы, Казан бик матур. Татарларыбыз әйбәт. Татарлар бик яхшы, яхшы укыйлар, укыганнар, яхшы эшләр алып баралар. Шуны каты эшләргә кирәк. Рәхмәт Фәрүг абый, исән сау кайтып җитегез. Алла бирсә, киләсе елга без сезне кабат Казанда көтәбез әле. Алла исән сау тагын килермен. Алла бирсә, исән сау булыгыз. Бик зур рәхмәт. Гөлнара Фәрүг абыйның туганы, без Гөлнара белән социаль челтәрдә таныштык. Фәрүг абый турында газетада зур материал чыкканнан соң Гөлнара мине үз эзләп тапты. Андагы фоторәсемнәр аша. Менә Гөлнара, бүген сез беренче тапкыр Фәрүг абый белән күрештегез. Нинди хисләр кичердегез? Безнең күп-күп шундый впечатлениялар. Без шулай шатпыз, потому что ничә ел буе, 10 ел буе минем кызым ул Благовещенскда әз генә эшләде, хәзер тора Москвада, и ул изләде шушы Николаевскида. Ана бит минем кортатәем торды. Анда бит, наверное, калды әтибезнең, кортатәебезнең балалары фотографиялы булгач. Ну, бер нәрсә дә тапмады Николаевска, Амурда, бөтенсе дә 20-нче елда сгореть иткән бөтен архивлар. И шунда социаль сетта караса фотография, бездә дә шундый фотография бар. Ул күзенә шанмый. Ничек ул, кем, каян. И күрәбез, анда шундый зур статья Фәрүг абый сөйли, что вот ул семьядан шундый Николаевск Амурдан, аның әнисе әтисе анда тордылар. И ул шушы татар телен онытмый. Америкада яшәй, сукланырлык бит. Ничек аны табырга? Карасак, рәхмәт сезгә, Гүлназ ханым, сезнең интервью, сезгә, сезне табып, социаль сеттендә сезгә язып, шушай Фәрүг абыны таптык, шундый шат булдык. Впечатление раз, бөтен семьяда, ничек, ничек ул, 10 ел излеп, и шушы фотографияны күреп,
без үзебезнең корниларын, тамырларын белдек. Менә шулай Ходай Тәгалә бар. Ул һәр вакытта да ярдәмгә килә. Менә бит ике туган нәселне топтырды. Шәҗәрәгезне барлый аласыз. Бу күрешү әле соңгысы булмасын, дәвамлы булсын. Исән-сау булыйк. Уңышлар сезгә. Рәхмәт. Рәхмәт сезгә.